Мин Әйгел. Һәр вакыт шат күңеле, тормышка гашыйк кеше. Жигули таулары еңешәсендә урнашкан иң матур кала Самара. Минем туган шәһәремә рәхим итегез. Мин тормышымны иҗат һәм сәнгатьтән башка күз алдыма китерә алмыйм. Туган шәһәре бик кунакчыл. Бар кешенең дә күңеленә хуш килә. Самара галәмгә юл ачкан шәһәр. Монда яшәгән һәр кешенең зур горурлыгы, Союз ракетасы, Дан монументы. Шәһәребездә яшь буенга яктылык мәктәбендә туган телебез, татар телен өйрәнүгә барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Мирас музеенда татар халкының үткәнне, матур гореф-гадәтләре турында күп мәгълүмат тупланган. Курортка тиң шәһәребездә һәркем үз күңеленә тиң. Кирәк әйберне һичшиксез табачак. Идея дулкыннары сезне назлы аңа кочагында кебек юатыр. Килегез, рәхим итегез ямьле Самара каласына. Һичшиксез гашыйк булачаксыз аңа.